Шулай кайчакта килеп чыга бәрмәләр Краннан шаулап суга үткәргечтә сафтан чыга Кайчак тәмсез ризыкта инеш табыз ярыла Андый чакта кем коткара Аркадий Паровозов Аркадий Паровозов Аркадий Паровозов Җәй көнендә Саша, Маша, Даша, Вәли һәм Илдар өй янындагы мәйданда бергәләп уйнадылар. Маша тау артына качты, Даша койма артына. Ә мин кая качыйм дип, Саша торды аптырап. Машиналар торган җиргә Саша качарга булды. Һәм тиз генә бер машина артына кирип шылды. Монда аны бер кайчан да тапмаслар дип уйлады. Ләкин барысы да Саша теләгәнчә булмады. Кызганычка, Миша абый машинасында икән. Бәрәңге сатып алырга бармакчы ул кибеткә. Күршесе Миша абыйны Саша башта күрмәде. Миша абый да артында Саша барын белмәде. Кабызды да машинасын артка таба чигенде. Bir секундтан безнең Саша артта калачак инде. Тик Аркадий Паровозов шул турдан оча иде. Машина артында Саша утырганын ул күрде. Күз ачып йомган арада ул шунда очып барды һәм куркып калган малайны зур бәладән коткарды. Абыйга дару иснәтте, Сашага альбом бирде. Кушлашканда гадәтенчә ул менә булай диде. Балакайлар, сезгә әйтәм, артык сүзләр димәгез. Машиналар торган җирдә бер үк уйнап йөрмәгез. Машина йөртүчегә бит берни күренми артта. Моннан бик зур бәлаләр дә килеп чыга кайчакта. Чөнки төрле хәлләр булыр. Сак булыгыз, балалар. Андый чакта янәшәдә минем булмавым да бар.